Ылы Казанда кайнаган ши булмый татар халык мәкаләт. Сәлам дуслар, тәмле краш Казанында бүген кайнаячак, пешәчәк һәм дә инде кыздырылачак ризыклар барысы да җиренә җитеп пешәр һәм ашарлык дәрәҗәгә җитәр дип ышанып калабыз, чөнки бездә кунакта бүген алып баручылар, минем кебек алып баручылар бик күңелле җегетләр, инде кунаклар белән таныштырырга рөхсәт итегез. Минем сул ягымда басып торучы бүгенге тәмле көрәшү резиденты әлеге егет Саба районында туып үскән бик күңелле җегет, шоумен, алып баручы, белгечлеге буенча хәтта актер, театр актеры, әле хәтта театрда эшләгән шәхес җегет Рафил Галимуллин. Рафил, сәлам. Сәлам. Һәм инде синең көндәшең, оппонентым, шулай ук бик күңелле җегет, җыр телле дип әйтер идем, алып баручы, конференция, шоумен, Мөслим җегете. Ә мин Мөслим кияү, син беләсең. Алмаз Мирзаянов. Алмаз, сәлам. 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 Хуш киләсез безнең бер-берегезгә. Сәлам. Я җегетләр. Безгә буш куллар белән килмәгәнне сез бик яхшы беләсез инде. Хәбәрдар. Миннән SMS килеп җиттеме? Буш кул белән килмәгез дип. Килде. Нақшылай. Мин ярыймы үзем күрсәтеп куйсам үзем бүләкне. Куй әле. Мин бу алып килергә булдым космическое питание. Дәттәш. Игътибар ашып та күрсәтәм, мин аны ашып та күрсәтәм. Укалы нәрсә дигән? Суп гороховый дигән. Минемчә без моны ахырда барыбыз да авыз итеп карарбыз. Китене шындапмы? Бу чынлап, менә тотып кара ишен. Ага. Тюбикта тыгылган. Я моны ашар өчен ничә кирәк? Космоска менә кирәк. Моны ашарбызмы җирдә? Аерым бер ванна Моны бит язган җирдә ашмаска дигән. Ванна бүлмәсендә бикләнәсең һәм шунда ашасың. Атмосфераны чыккач ди. Мин Алмазга да буш кул белән килмәдем, мин Алмазны кыен хәлдә калдырам. Мин аңа бүләк белән килдем. Әзерләнгән. Книга для Алмаза дигән. Книга для Алмаза, монда рецептлар төрле язылган, матур иттереп. Һәм шулай ук Кирәкле белән. ара-тирә буш бите бар. Беренче битенә рецептларны язып куярга. Беренче битенә уже минем теге пешергән бүген рецептны язалар. Суп гороховыйны беренче итеп язып куярга кирәк. Рәхмәт. Белән Булат, сиңа дигән бүлекне мин хәзер Рафилгә бирергә тиеш булачакмын. Картага гына Бер әйдә. Нәрсә бар күрсәт башта. Миндә бар карап инде. Сезнең коллективка бигрәк тә шәхсән үзеңә торт имеш ишерсең. Булар ашарлык булыр дип бүген вәгъдә итмим. Менә монсын үзем ясамага күрә ашап булыр шикелле тоела. Сатып алган инде буны. Рафилгә бүләгем бар. Без сиңа бу ракушка моны шитилдән алып кайтып булмый бит, әйме? Әйе. Шуңа күрә моннан кайында алдым яны. Мөслим күлләрендә. Бу беренчедән ностальгия. Бу бер ризыкка да Мөслим буенча ностальгия. Мөслим буенча ностальгия. Юк, һәрбер сервантта тора иде элек. Сездә юк имәле. Кылакка куясың, кылаганда как будто шул море ишетелгән шикелле. Икенчедән борынгы заманнан бу байлыкны билгеләтә. Ва муллык китерә дип гаиләгә. Ну, китерә микән, юк микән белмим. Бик тизрәк сине Һәм удача сиңа. Ярыймы? Рәхмәт бигсен. Зарлай таныйт әле. Бирәсе булды. Алло, хатын, тәмле крәстә кайтам җан. Рәхмәт. Кыен хәлгә калдыра алмадың инде, ярар. Җегетләр бүләкләре өчен зур рәхмәт. Әйдәгез тәмле крәшебезне башлыйк. Я җегетләр, инде бүгенге тапшыруыбызның шарты белән таныш булыгыз. Инструкция. Менә бу бирелгән ризыклардан һәрхәлдә тавык, зур тавык, симез тавык, синеке дә бар, синеке дә. Ул инде матур гына ята үзенең позасында дип әйтик. Синең тавык. Әзерләргә кирәк, нәрсәдер тавыкның күкәйләре дә бар, суйганда менә ишеннән чыкты күкәйләр. Шул күкәйләр белән менә бу бәрәңгеләр булсын дигәнем, конечно. Киретеп куярсың. Помидор, сырлар белән нәрсәдер әзерләргә кирәк, сиңа шулай ук. Әзерләргә кирәк башлап. Гөмбә дә бар әле. Мин тавыкны күргәч тә минем башка инде иң яхшы, иң тәмле ризыкларның берсе килеп басты. Нәрсә ул? Тапаланган тавык була минем. Синең нәрсә була? Мин белмим әле. Син тулайым буламы? Кайнар ризык. Духовкада бәрәңге белән, шампиньоннар белән, аңлавым буенча һәм кишер белән дә тавыкны бутыйбыз. Алмаз булган ризыкларның барысын бергә тыгагына. Мин пешерә белмим, шуңа күрә мин нәрсә күрәм, барысын кушам да, ул минем гадәттә була шундый салат, гадәттә була шундый кайнар ризык, шуңа пешергәнем юктыр. Гадәттә мин доширак белән топланам. Безнең бер җегет нәсме ишеде доширак белән. 40 килеш кенә ашый да.
анасын суын ішіп қоя. Айо, оқуға барғаш. Оқуға барғаш су ішіп қоя. Evet. Сен нәрсе, гимнастика жасатасың ба? Мен алай етіп көрсете алмаймын. Ярар. Çünkü Дегендер іш башлаймыз ма? Іш Һәм башлый- бірінші салат башлый- керек, не? башлый- Бірінші башлый- салат керек болашақ. Мен ғибадат оқи тұрамын әлі миңа. Аллаға тапшырып, Кілерге ярар, ана оқшайсыз да бар бит әлі. Сіз әр вақыт шулай иттіріп ішесіз ме? Игіздерін сідір. bu üstel Buna sistem kelgенше, verir mi? бұл тауықтың исімі де бар. Кеш дәуірінде сен оның исімін Ойлап шығар дейсің ба? ойлап шығара аласың. Мәселен. Мәселен, Мен білем анда Сабада бір ханымның исемі бар. Әлфия апа бұл тапшырыны қораған мүмкін, так что сөйлеме. Солай ма? Ярар. Әлфия апа, менімен неге исем ол Әлфия? Сіз менімен неге? Көресің, бұл О, қара. Мен бұл айттырып, тауық құлағанларын бірінші көремін, сен қара бұны. біз көрсетмейміз, тауықтың тересі астында жазған «Чел не бройлер, не забуду никогда» деген татуировкасы бар. Evet. Қара, сен шыны кулинарка сені иді де, қатынан пішіртем әлі. Nusrat çıkıklana mı? Бұқлай ғына жі. Baytırıp. Мына қазір пицца үшін қамыр бейсен әлі байттырып, әйлендіріп. Бұлат, Зинхар үшін тәжірибесіз кіші білән сөйлешіп қалай Солай ма, ярар. Ben Sabah'dan beri ne kişini bileyim. Алмаз. Енді фил хәтлі бойы өстіріп, бұл бойына бет ашандырға да керек. Үйленмеше әлі қаманда әме, үйленмеген, ашырға пішіре білмейді. Ғалетті үйленмеген жектер ашырға пішіре білер бейдіңді. Шуңа үйленмейлер, чөнки барысында өзлері ішлей білерлер. Ben opa bilen yaşayayım. Bir tuğan opa, benim bilen bir kvartirda племянник. O aşağı pişire, idenlerini yuva. Племянник па, апа? Сен племянник ішедесің, дедапшина. Ben anlağım boyunca Детский труд карается законом. Apa işletene men tugul, ol anın en iyisi ona yaray. Так. Ben bana bunu bayık sındırıp çıkargan emin de. Вот, şu. Әмин, көрдіме тауықтың шығар алай. Хәлі көп бейт қарап қоя. Киседе әзгені қалаш, ярамытсын бағына тауқты. Тауықлар тілінде Алмаз есімі серийный маньяк деп береді. Переводчик как Karamayan sirisi de yok bugün rahat. Yok, şolay da нәрсе. Сіздің біле көңілі. Бик яқшы алып барушылар. Бұл алып барушыларын сіз әлі түрлі бейремлерге шақыра аласыз. Aşağı pişirge. Ну, ашыра пішірге шақырмағыз кәркелде алмазны. Сөйлелі қойын, үйрену ма? Сен бет театрал. Әйе сөйлейм. Әйе сөйлелі башынан. 1986 жылының Менің хатын инада шығып кетті. гастроллер біле. Гастроллар білән. Ол Сенки менің хатыны Абдулла Карипсіндегі Татар Яшар театр актрисасы. актриса, әлі ол ішлей тұрған актриса, әлі ол Гүлназ Галимуллина. Исін әйтергә қошты. Гүлназ Галимуллин, сәлем. Ол мені әзірәк кенә өйрәтте. Ну, эт белән Сен апа белән яшәмейсің инде. эт белән түгел, ит белән гүл бутым. Эт белән әйтмеме? Мин итне кисергә өйрәндем әтидән. Без әти белән Әтигенең дә хатыны, ягъни синең әниең актриса шығып китә кадәр. актриса, әйе, ол Нурания исемле. Нурания исемле. Ana bütün kişi bile internette oturgan. Әйе. Беләбез. Ол әле аны белүләре турында үзе дә белми. О, белмим дә Instagram чыгарып Чөнки барганда. әле шушы араларда өйгә интернет кертү буенча сүз күп таралды да, үзенең барыр чыгарылышларын күрәсе килә. Так, ярар. Шунда мен әтидән өйрәндем дисең, әтиең Әти Саба районының Атказанга пешекчесе. зоотехнигі. Зоотехнигі шул. Бездә колхоздан кайткан ит үзе безнең ит җитәрлек иде. Шуңа күрә ит арасында гел. Ничек тунарга икән, ничек тиз генә тунарга икәнлеге хакында. Менә миңа бу отбивной минемчә җитәчәк. Сине харыш мин моны монда алып куймы әле? Карышын кермә. Тешләремә. Мәдинәне. Тешләремә тик ашаганда тишкә кермә дип. Так. Беләбез, әйе, беләбез алып керәчәк. Сукканда син ни белән пакет калмасыңмы истеме? Шешерәмәсен. Желательно Саба таңнары газетасы кирәк иде монда. Саба газетасы. Ну, бердә булмаса, ярый. Безнең Саба газетасын бер бите калган. Ярый. Ярыймы? Оргсинтез продукты да. Ага. Нәрсәләр җәеп. Каплап. Мин беләм уртадан суга башлар һәм кырыйга җәяләр. Ни өчен кырыйдан түгел? Чөнки тавык шулай теләгән. Ага. Тавыкның соңгы васыяте шулай булган. Я. Ярап, пешерә белмәүдән тыш башка эш беләсеңме син? Гомән нормаль. Авылда үскән бала bütün эшне белә торгандыр инде булат. Керек тотып эшли беләсең. Сәнәк тотып эшли беләм, балта тотып эшли беләм, беләм дип инде. Беләм. Беләм, эшләп караган юк, но беләм дип уйлыйм. Беләм дип уйлыйм, килеп торган төшүм бит инде. Абдулла Тукайның шул әле китабынан күргәнем, барынча эшләгәннәрен байттырып эшләде. Булгап җибәрсәң инде барып тиясең дигән сүз, значит нормально.
Әти әнем оқытушы, әти шул колхоз тирәсендә ындыр табагында дип йөртәләр. Ындыр табағындағы тавышын чыгарып алайым әле. Әйтмәскә кыз. Әйтергә ярамаймы? Рафил, булдыңмы? Булды субханалла. Молодец. İkisinde Ул шул хәтлек кара эшлекле кеше буларга кирәк бит, көндәш җанлы буларга кирәк бит. Специально отбивной Сөйләгәндә. топаланганны уйлап алып килгән бит инде. Минем белән сөйләшкәндә Син бераз топалайчакмы дип. Мин Син тавыкны турадан бу мин аларны хәзер майонез белән булгашам да. Тушкасыннан калган өлешен инде. Әйе. Кара, Симон ишетәсең менә моны хәзер. Туктал. Бу мин Син миңа ташламыйсың тавыкның яртысына кирәк. Миңа гадәттә җитеп Мин яртысын алдым уже. Миңа аның кирәк күкрәк җире. Тушы дигән, тушы. Күкрәк җире миңа күбрәк ошый. Тавыкларның күкрәген жарата. Менә бу Мин тулайым бөтенләй. Арка ягын дип әйтик, арт ягын дөрес. Берәү генә дә җитми Yok миңа. кара, yok шунда да аны ишетәсең инде. Әле син аны тура дәйме? Әйе, миңа күкрәксез булса да ярый бит. Я тура да барысын бергә булган шуна. Ярый, мин сине Син сыйлармын. бүген өйгә дә кичке ашка да пешереп куясың. Иртәгә дә. Үзеңә. Әле, корале, брат, менә монда. Җәмләй Ух ты. Вот мин сине хөрмәт итәм, Булат. Сый битмәсә тагы менә монда, яме. Беренче шунда булга торгыз инде, әйдә. Булатның үз куллары белән җыган гөмбәләрне. Әйе, кыш көне җидем мин аны. Я җегетләр, әйдәгез син турында сөйләшик бераз гаилә турында менә әти, әни дигез. Син үзеңнең гаиләң хакында нәрсә әйтә аласың? Аларның төп эшеннән тыш дип әйтик. Син әтиң гармонда уйный дип беләбез инде без. Әти гармонда Бик уйный. җыр телле, бик күңелле гаилә дип беләбез без сезне. Дөресме бу? Аңа каян килгән? Сине Әти өйрәттеләрме? әти баянда уйный. Шулай ук калган инструментларда минем шикелле уйный белми, баянда гына уйный. Баянда гармонда. Син инструмент уйныйсың. Мин Гитара. әйтәм, мин туган тел җырын бүтән булган инструментта уйный беләм. Мәсәлән, арфада? Хәтта арфада. Нәрсә ул арфа? Арфа инде шунда. Барабанда? Әйе. Барабанда уйный беләсең? Барабанда Туган телле. бер ритмда суксаң, тота җырына барыбер туры килә. Әни? Әни минем бик уялчан, ул мин хәтерлим әнинең җырлаганын, мин бәләкәй чакта. Син әле 5 ай булганда? Миңа 5 ай булганда, 6 яшьтә 5 ай булгандадыр. Хәтерлим чыршы төбендә без беләсең нинди җыр җырлыйдык? Нинди җыр? Эй кукмара, кукмара. Сабада яшәп? Сабада яшәп кукмара җырын җырлыйдык. Шулкадәр матур җырлыйды әни. Мин шул җырны гел тыңлап утыра идем әнинең янында. Әйдә, Нурания апага багышлап Кукмара җырын бер. Шул кушымтасы гына. Эй кукмара, кукмара, ерра гоймасын ара, сагынырсың сарыга ерсің. Мин дәш белмим. Читләргә китеп кара. Дуслар, тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы, Ашык акционерлы җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Әгәр дә кимәлә теләшегә дә дәресләргә сабада Рафилләрнең йортына да интернет керә икән, интернет аша Нурания апа заказ бирә икән, ул табаны китереп бирәчәкләр. Алма, син бит инде 4 ел дәвамында баян сине азаплаган кеше. Юк, мин Чынлап торып уйнагансың, син тырышкансың. Син чынлап Мин тырыштың. тырыштым, мин иртәнге 5-тә торып башта садикта дворник булып эшлидем. Укыган вакытта. Аннарысын саат 6-га бара идем. Баянда уйран анда бит заниматься итмәче булмый. Тырыштым, өйрәндем, марш солдатчиков, но мин авыл вакыты өчен авыр программа булды. Госэкзаменнарны 5-тәгә биреп, үзем уйнап, үзем җырлап, мин сине шундый сагындым. Мин тиешенчә дәрәҗәдә бик көчле специалист булып чыктым дип әйтә алам. Именно баян буенча, ләкин менә Казанча каршы бүгенге секендә Ул баянның да кай икәнен белмим дигән. Баян юк иде ул. Ул бит укытучыныкы. Укытучы баянны да уйнаган икән әле. Валла син аны. Һәм Ербасында. Һәм инде хәзер бер нәрсә дә уйный белмисең. Юк. Рәхмәт. Рәхмәт. Ябасында тур. Сондай. Менә шундый күңелле җегетләр бездә бүген әле сорауларны без сезгә торабыз. Безнең инде Күңелле? бик күңелле. Нык менә. Бик күңелле. Нык күңелле. Монда ашап 20 минут дәвамында бер тавык бутарда бетерәм. 2 тавык. 2 тавык. Кеше артыннан. Зинһар өчен Хөрмәт эшләремә дигән җыр бар, әйе беләм. бер суган бир әле дип үзгәртик әле шул җырның сүзләрен. Зинһар өчен бер суган бир әле. Минме сиңамы? Минме сиңа. Монда суган Синме юк. миңа. Анда бардыр үзендә дә суган кара да. Мин бар икән. Монда яңа җыр җырга кирәк. Аш күзеңне.
Dünya bu. Мен sarımsaq salam. Sarımsak qara әле. Sarımsaqны ең беренче менә байтып сатарға кушалар. О, беләсең икән бит нәрсәдә булса, беләсең икән бит сен. Аш-су өлкәсендә қара әле, апайым. Ресторан шул турада сал яме. Ике sarımsak салсаң да була, монда чөнки тавык белән бәрәңгесе күп. Һәм тагын сал син анда. Нәрсә салыр ата? Анда тәгә бер. Менә буны қара. Кара җимешнеме? Кара җимеш. Тәмле булачакмы? Бик тәм, битесендә түгел бер яме. Берничәсенә. Тоже вак итеп торырга кирәк булыр. Турабасында була инде, тәме бар бишә. Хорошо, я sarımsaq белән эшне бетерәм дә. Менә аларның барысында турып, кишергенә бераз салып, тагын барысын болгатасың да, тызыйсың, бурышысың да, шалт тындырасың духовкага. Муслим кияу икәне күренеп тора кеше. İng jingil ризык вообще бауыр пешерү. Бауырмы? Бауыр. Кайсы хайван бауыры? Әйтик, свежий үгез ите, үгез бауыры. Үгез бауыры. Үгез бауыры. Аны салдың, үзебезчә онда аунатасың да, әвәлисендә табага ыргыттың. Менә дигән. Яра, менә мондый табаларга ыргытырга кирәк. Инде безнең аш бүлмәсе белән дә таныштырыбыз игалесендә. Бу безнең аш бүлмәсе. Таныштырабыз. Һәм инде әлегә аш бүлмәсе белән безне центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты да кулай бәягә. Журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан центр мебели кибетендә. Бик уңайлы. Шул кибеттә барып алыгыз үзегезгә. Җайлы, күңелегезгә хуш килгән мебельне. Әлеге матур эшләнмәләрне безгә Indigo компаниясе килеп урнаштырды. Сезгә дә урнаштырырга мөмкиннәр бит алар. Аш бүлмәсенә керәсегез килеп торсын өчен Indigo компаниясына мөрәҗәгать итегез. Алар кухня өчен сыйфатлы оригиналь фартуклар һәм илмә такталар да ясыйлар. Шулай иттереп, дуслар, аңлагансыздыр, тәмле керәше бездә реклама. Балам, мен әле наоборот ашамыйм ул байын дизне. Аңладыңмы? Минем концепциям шундай. Жоқ, алмас. Минем сөягем бу уже ниткәнме? Нитмәгән әле бу. Нитрикме? Нитер. Нитру нитсәк тегене нитрә кирәк яманда. Менә помидорларны силәр кул белән изелә. Кул белән. Бәтре. Бу вот шуңа күрә бәтрәш дигән сразу уйтуя. Сине харышын алмас кулын кисмәсенә аны янында тора. TMTV телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта бүген бик күңелле җегетләр, алып баручылар, конференциялар, актерлар, шоуманнар дигән шундый матур сүзләр дә бар бит хәзер. Рафил Галимуллин белән Алмаз Мирзаянов. Хәерле иртә дуслар. Реклама шуның хәтле зак барды. Шуның хәтле зак менә 1 минут эчендә алар нәрсәгә эшләп биргәннәр. Тавыкны инде. Суперсила. Тавык, бәрәңге без рукавка салып узаттык. Полиэтилен пакет белән узаттык духовкага. Бу вакыттан сәл эшләмәкче булам. Бу җегетне сәдер ясәшәк шулай. Салатка мен ясыйм бер слоёный салат ясыйм. Рояль дип аталаша бу. Пешкән түшкәне менә бер Турада катламын. Аскы слоен аскы катламын әзерләп куйдык. Сианы майонез яисә сметан белән, әчмәтән белән майдап торачаксың. Сметана гына бар, әгәр дә теге пешмактан майонез килеп итешсә, мен бик шат булам. Бу вакытта безнең супер кулинар Рафил Галимуллин bir сүздә дәшмичә шыпырт кына. Әле һаман да үзенең тавыгын озаталмады. Минем тавык төйлгән. Ул тиз пешә. Ул тиз пешә, төйлгән. Без әкрен генә өстенә җәябез гөмбәне. Кызган гөмбә белән суганны. Бу беләсеңме, ну, шушы итне сметан белән шкырга кирәк. Ничә майонез белән түгел әйтәбез. Бу әзрәк кенә хәзер бик теге популяр булган диеталарга туры килә. Күп кенә кеше диетада. Шуңа күрә бу майонез кенең бетте сине. Әшмәттән алыштырды сине. Шуңа күрә кем майонез ашы икәнен белеп була алмаска карагач һәм миңа карагач, һәм сиңа карагач. Балам, мен әле наоборот ашамыйм ул байын дизне. Аңладыңмы? Минем концепциям шундай. Жоқ, алмас. Минем сөягем Белдең? Икебезне дә сытып куярга да. Мин шуңа күрә шук белән торам. Янәшә ике пычак. Килә күрмә. Нилек булсын. Җегетләр, сез бик күңелле алып баручылар. Шуңа күрә мин сезгә бик күңелле сораулар әзерләдем бүген. Татар халык мәкаләләре, әйдәгез без көрәшне Рәхим итеп Рафилдән башлап җибәр. Шукеш белән, тугеш белән, таба белән түгел, тагын бераз гына интеллект белән дә көрәштереп алыйк. Ая. Шуңа югалып калмаска җәмә. Мин сезгә хәзер татар халык мәкаләләренең беренче өлешен әйтәм. Сез тиз генә аның ахырын дәвам итеп бетергә тиеш. Яисә үзегез күз аллаганча берничә вариантта истән аталасыз, яме? Әйдә. Кайсыгыздан башлыйбыз, әйдә. Бу уже ниткәнме? Нитмәгән әле бу. Нитрикме? Нитер. Нитру нитсәк теге нитрә кирәк, яме да аннан соң. Ай менә шуны нитеп җибәрсәң, әйбәт булачак. Әле син бик кыска гына татар халык мәкале, сагыз чәйнәп,
ilep yirme. Yok, sağlı şeynep nerse bulmaz. İlep jirme. Evet. Sağlı şeynep moy meyakete. Sağlı şeynep Sağı Şamber şeynep süzgüne kaldı. Moy nişlemezdi. buzulmaz. Sağlı şeynep moy bozulmaz. Men alışı. Sen alışı bu varyant. Tiyerden Ha? alırsın. Sağı şeynep moy buzulmaz. Çünkü bilesin nişik buzulmay. Gül şeynelip durula. İyi. Bu kişilerge de kaldı. Sağlı şeynep moy çıkmaz diyen şey bu ne bu diye. Gül diline salınıp çıksam. Bir işte var mı? Anlaşıldı mı? Bu bizge kagılmay bit bu. Yok sizge kalmıyor. Bizde bit girisinçe. Sizde kilisin şey. Siz siyere gerekirse yok anqatla bakmasına var. Yani birinci tapır kurem. Mayın Birinci bulgat. tapır kurem. Boylar bilen kullanganların. Yok alay tuğu. Tapşırığının tarihinde. Ul anlagan idi mı da bütün desettirgan birini kullanıra kerekti. Yok. Gimbe kızdıralım alnına batıp kızarı sılamasın da bula. Indi. Mana senin makalen bulay yarak yanları. Aha. Seniki de bir turu kilip tura makale. Güm. Taba moylagan sayın. İşte taba bilen moylagan sayın taba. İge koytası ile. İyi koytası ki. Taba moylagan sayın iyi koytası ki. Nıgıra koşusu kile. Taba moylagan sayın taba nişle. Konaklar kubrek kile. İyi taba moylagan kunaklar kubrak kile evet. Taba maylagan sayın rizını temdirek bula. Mine tağın o bir turda kiderge tiyişti bu Evet, bitir. taba moylagan sayın. Maylagan sayın. Şımara. Da. İyi. Şımara. Şımara. Taba moylagan sayın şımara şu. Bu ne yeminde? Bu kunaklar kilo varyantı mena bir kışadı. Şep. Hazır Tatar kalıp tabışmağı. Davay. Uzi bir de aşamay. Aşağanda buşamay. Nerse iken bu? Yanına bir kabatlanı. Uzi bir de aşamay. Emine aşağanda buşamay. Nerse o? Bu Bulat Bayramov. İyi. Bik mümkün. Almazga veririz. Sen de cevap verip kara ya. Uzi bir de Şu aşamay. aşağında boşamay. Nerse o nerse mene? Uzi aşamay aşağında buşamay. Kaşık. Ay malades. Tezirek kura bilgirdi. Senin tabışma bulayarak yanları. Aha. 5 tuğanga baş bulam. Aşatsam da aş bulam. Biş tuğan diyor bilen rizde kanıyorlar sketçi. Şunlar Kızıl yurt. girdin mi değil mi? Ey, Kızıl yurt. Cevap kızıl yurt. Kızlı yurt. 5 tuğanga baş bulam. Bir tane baş alıp baraş edin mi? Evet. Öyle Türkiye'de mi şunu attı? Şep. Şöyle başlap jiberecek. Onlarni aşatkanda aş bulam. Mene alsa dürüst. Aşılar. Onlar biş bala özkener koyacaklar. Tegi tizerek aşamasan Aş kalasın. aç kalasın prensi bu inşa. Rusça başlattırak türlü iteleydi o benim. Zor orkestrda kastaniyatlar bilen kastaniyatlar şaklı oturmuyorlardı. Nechik bular? Tağın bir etedi sıra onu. 5 tuğanga baş bulam. Ne alarını aşatkanda aş bulam. Aş kala özü. Yani özü aşamay. Biş tuğan. Alarını aşat ha. Bilmeyim. Niye be cevap? Etip Ciddi bilirsin, o cevap. Cevap. İrtibar etiriz. Kara o cevap. Aşık. Malades. Ay. Birge bir. İrtibar etseniz. İkisinde de karşı kıydı. Bulat biş tuğan. Bulat olmasa kadar Yaradı, onu tuğan politika bilen kızışsınsanız son aralarda bizden Japonya bilen Kuril utravları turunda söyleşiler bara. İrtibar etseniz menamınsı kakaras benim türlü utravlar kilip çıkacak bunda. No, mana jiberege kerek, tağırga kerek, dokufkaga. Kupten kerek indi. Apayım, bana şıkası da vardır biteli. Dokufkaga tık. Bismillah. Seni karışın olmasının tavuğu astına tıgalı. Anda olmazın gına tavuğu tügül siniki de var. Anda başka orun yok da indi bunda. Olmaz senin tavuğunun temperaturasını kimiti geleceğim biraz. Indi. Senikin kiydirip alayım biraz. Şepat kuplama. Men salatka tutunam. Ayda salkatınlara vakit bitti jigitler. Men de salatını yosa bitirip bitirip makaller ben anlaşıldı senin. Sen jırlap ko'rsatdi, bunda talantlarni ko'rsatadigan bizim bit bugun show talant deb ataladi. Tamli kira show talant. Bu narsaga bu narsa bu. Men shu tumine Shu narsa. shu tuma boshima keldi bir uy. Ayy, bunda narsa. Горячий закуска ясарга. Ha горячий tugul, просто закуска. Dukovka atib eritib olib bunda ses solasiz. Yok, горячий tugul, просто. Yok, eritib turmayman. Benim de Мен başka мына bir... bilan mine bu soralarni hozir butayım da Mayonez bilan. tavuqning qolgani bilan. Mayonez ham ozgina. Ну можно sarımsak qo'shirga vaqlab. Kerakmasdir. Farshirovanный okey bu. Var ya. Ha, yarash. Amina bunda birga buta, barısında birga buta. Alar Ey, bu ozgina. Bu samanda kerak, amunisi benim salatga kerak. Olmaz. Sen şehirler bilan mo'g'asin deb eshitganingiz bu vaqtda shehirlar yotsin ekan. Olmasa ora tirak kalem kiberete deb aytirayım. Yuzda yozaman ey. Yoz alay. O'zim yozmayman.
Мине беләсең бу юлга Әйе. Флора Харисовна дигән безнең зур шәхесләребез, Рәшит Сабиров гомергә шәһәр сәхнәдә шигырьләр сөйләгән кешеләр чакырып алып, сәхнәдә шигырь сөйли торган берәр кеше булырга тиеш. Бүген килгән тавышым бар дип китаплар биреп, үзләре минем белән шөгыльләнеп, әйдә өйрән әле, чыгарыйк әле бу шигырьләр югалырга тиеш түгел дигән вердикт чыгардылар да, мин рәхәтләнеп, аларга зур рәхмәтләремне әйтеп, шушы шигырьләрне ятлый башладым. Олар аны ятлыйсы да түгел, ул менә иң күбе Әнгам Әтнабаевка гашыйк булдым аның иҗатына. Аның китабының бик сирәк экземплярларда була торган китап, аны әле һаман илтеп бирә алганым юк. Әле ксерокопия ясап бетермәдем ди китапны. Ксерокопия ясап алдым. Алдым, чөнки ул бик әйтәм сирәк һәм шуларның чит илгә бардым ятларга. Бездә ятлап, мин аны кышкырып ятларга кирәк. Идән куып чыгаралар. Урамда ятлап жүрсәң, алып китергән могытлар. Чит илгә барам, анда син аңламыйлар. Ягъни мәсәлән Вьетнамда алар миңа сәер итеп карасалар да, алар рус кешеләренең шулай йөргәннәренә инде күнеккәннәр. Анда бөтен шигырьләргә бара ди. Син, кстати, урыска ошаган шул. Мин урыска ошаган. Барганда ошаган булам, кайтканда юк. Кайтканда уже индеец. Кайтканда алып кайталар ди. Алып кайт. Шәп шигырьләр. Я, әйдә. Шигырь сөйләргәме? Әйдә шигырь сөйлә. Калды. Менә мин Рафилгә карыйм да, Бер шигырь искә төшә. шигырь скетче. Ну аны монда сөйләргә ярамый. Юк, кирәк түгел. Үпкәләтерсең җегетне. Мин үпкәләмим. Бу кешегә һәр чакныйдыр җитми. Бу кешегә һәр чакныйдыр җитми. Кара икмәк булса, ак җитми. Шуышып йөргән чакта аяк җитми. Җәяү йөргән чакта ат җитми. Аты булса машинасы җитми, очар өчен ракетасы җитми, планетасы җитми, күк җитми. Бу кешегә ифрат күп җитми. Шул кешегә ләкин кай чагында башларына кайгы төшепме? Бинахакка гаеп күтәрепме? Гамсезлектән җаны өшепме? Оппакны да кап-карага буяп, моторны да ямсыз күргәндә, фани дөнья белән бәхилләшеп хәлакәтен эзләп йөргәндә, шушы юлдан тартып алыр өчен бу кешегә ифрат аз җитә. Бер җылы сүз күңел эретерлек наз җитә диләр. Бер җылы сүз әйтәләр Рафил. Рафил, син шундый уңга, Куллар чабып торма, Рафил. Беләм. Молодец, Алмаз. Я менә тәмле керәшебез кызганнан кыза. Помидорларны хәтта кисеп торыш юк инде. Булай иттереп кенә аерып үзәбез. Дөрес, бу отбивныйга мин хәзер салат ясыйм. Салатның исеме бәтрәч. Бәтрәч. Нигә бәтрәч ул? Бу бәтрәч, чөнки монда мәсәлән бары тик кыяр гына турала. Кыяр гына берәрсә калган менә помидорлар нәрсәләр кул белән изелә. Кул белән. Бәтрәч. Бу вот шуңа күрә бәтрәч дигән сразу уйтуя. Сүз килә башка дигән беренче. Мин аңлатырмын, бу бик тәмле. Монда шулай кинза, әзрәк кенә петрушка, укроп. Суганны нигә алайса шот итеп кенә эшләмәдең? Суганны шулай итеп эшләп киселә һәм сытылып, улып бу шулап шуңа килгән бәтрәч. Кеше пешергәндә башта аппетит кача, аннан соң аппетит уяна. Син моны еш әзерләсәң? Мин моны еш әзерлим. Ашаучы бармы сиңа? Ашаучы бар, өйдә пычак булмау сәбәпле, шундый ысуллар. Шуннан килеп чыккан инде. Шуннан тумбычканы ачасың да бәтрәч пычак юк икән әйдә булай дип. Бәтрәч, карале сез бәтрәч дигәндә менә яңа исем таптыңыз. Инде яңа проектлар өстендә эшлисез икәнсез, тик ятмыйсыз. Ул да гел яңа проектлар уйлап чыгарам, эстрада өчен дип анда тагын кемнәр өчен, алып баручылар үзләре өчен. Гомумән бик кызыклы видеолар төшерәләр алар. Безнең менә татар эстрадасы бик зур, киң кунакчыл дип әйтер идек, чөнки Башкортстан Республикасы да аны белә. Бик кунакчыл. Шуңа күрә без әзрәк кенә безнең мәсәлән теге яңа булган проект дип әйтик, ул йолдызлар белән якынрак танышу, сәхнә артын күбрәк төшерү. Чөнки күп кенә тамашачы җырчыны бизәнгәнен күрәсе килә, яки ул шауып йөргән сәхнә артында нәрсә уйлый икән. Шуларны без сәхнә артында төшерү Üstünde eş başladık. İş başladık. Şunun üstünde. Әле генә күптән түгел генә төшерелде шулай ук Team TV. Премиясы тапшыру тантанасында булды. Тормышы. Иң популяр йолдызлар катнашу сәбәпле без аларны якынрак сәхнә артында алар белән таныштык һәм халыкка аларның гади татар халкы икәнен күрсәттек. Үзебезнекеләр барыбыз да авылдан чыккан. Бар ди шәһәрнеке бар икән. Зинһар өчен алмас кулын кисмәсеннәр аны янында тора.
Алар сәхнә артында кымаучаламадылармы сезгә? Менә карадым. Кайбер кадрларга барып кирип, аның микрофоны бик интересно кирип карагыз Рафилнең страницасына. Куркынычсызлык хезмәте дә бар. Служба безопасности дип язып. Этем ахырдан ятадыр юланда бер җирдә. Сугып чыкканнар яна бик күп сорау бирә башлаганнан соң. Синең Проектлар, нәрсә проект? Туйлар үткәрәбез, концертларда йөрим, алып баручы булып. Үземнең сольный карьера турында хыялланам. Ул һәрбер кешенең хыялы бит инде, Алла бирсә. Әле җырлар җырлыйсыңыз аны? Җырларны мин күптәннән җырлыйм инде. Сезнең җырларны, Үземнең җырларны яздырып киләм. Тагын проектлар бар. Алар шулай ук гадәти. Мәхәббәт, мин сине яратам, туган җирем, мин сине. Менә берсенең кушымтасын гына әйтәм. Шаклыйм. Уфалла дигән тавышка, кышлар качакламышка, төстәйрәк түзә икән эше тулы сагышка. Шундый бар Илфак Шигапов белән бергә иҗат иттек. Аннарсын яңа тема бу. Бик яңа тема бар туйлар турында. Туйлар. Айдар Абитинбаев язып бирде ансын. Кийиндә сүзләрендә, сүзләр Айдар Михайлов. Туйларга барганда керә башка төрле уйлар дип. Минем әни дә шигырьләр яза, әнинең сүзләренә җыр яздырдым шулай ук. Менә бит. Бар эшләргә кирәк, эшләп торган сайын бәрәкәтле булса, халыкка тамашачыга кирәкле әйбер булсалар, кабул итсәләр, бик шат булырбыз, булмаса инде бер икенче төрле бизнес уйлап. Бар бу да менә шуны бер инженер булырга. Эшкерсез бер балачак хыялы менә реализацияләнмәгән менә тормышка ашмаган. Аны өчен төрмәгә бәйрәмнәр белән дә бәйле түгел, концертлар белән дә бәйле түгел. Гомумән бөтенләй башка берәр. Шундый хыял. Минем бер хыял бар. Мин космоска. Мин мәсәлән теге Американың политикасын артык яратып бетермәсәм дә дип әйтик, күп Россия гражданнары буларак, мин аларның культурасын бик менә яратам. Күрә минем бер хыялым бар. Бер Америкага барып, шунда ана теге басу уртасында гупнай гармошкасы белән теге тәгәрәп йөргән шук үләннәре бар бит әле. Шуларны куып җитеп, тутып карау. Әзрәк типкәләп алу һәм шулай ук теге заправкаларына кирип хот-дог ашау, теге именно бургерларны менә барасы килә инде. Чөнки бит барыбыз Америка фильмнарында үстек. 90 елларда без үстек. Хәзердә үсәбез әле һаман. Хин фильмнары карап. Әйдә башта Америкага, аннан соң Һиндстан. Аннан соң Һиндстан. Башта Америкага барып кайтыйк. Башта Америкага барып кайтыйк. Менә шундый хыялым бар Сызгыр яма, минем дә андый теге терәк юк түгел. Анда барып кайтыйк. Шундый аларның Кадиллак машиналарында утырып, узын мондый. Шул теге каньоннар арасыннан үтеп. Син безнең беләнме барасың Америкага? Америкага бармыйм. Утыратка. Американың основной гражданы. Бу не выездной мәллә? Основной граждан. Безнең мөселманнар андый Америка кинолары күрсәтмидер, бездә Башкортстан каналлары күрсәтәләр. Шуңа күрә ул киндә Уфага барып йөрим. Башкортстан каналы суткасына сәгатьтә 40 минут чыга иде. Кызык иде. Без киноларны 2 сәгать алдан карый алайдык. Аннан соң бер кызык мизгеле булып без аны карый алмый калсак, 2 сәгатьтән соң үзебезнең вакыт белән дә карый алабыз. Шуңа күрә мин Башкортстанга бару турында хыялланам. Алай түгел, Башкортстанга кайда киноны аңламыйдыр. Аңламаган җирен тагын бер кат карыйдыр. Үзебезнең. Нәмә эшләйсең? Безнең яклар шулайрак яшәү. Син дә шәптер эшең бармы әле синең? Бара, юк, мин симник минем гүмбәне кидереп бетердем ул. Кидерем түгел, мен сүндердем әле. Бәтәш. Монда кемсең пешерәче, минме, синме? Аңламадым. Синең патронаж астында иде бит ул. Мин кыярдан тураган идем, ул эрерәк булган. Шуңа күрә мин эшләгән кайфәт чыгарып басып торырга яратам. Минем Кайда катлы салатаны әзерләп бетер инде, һә? Җегет. Кара, башта ашыкма дидиләр, бит. Хәзер ашыктыралар. Вау, ашыйсы килә. Эшләгәндә. Майонез сылыйбыз, нәрсә сылыйбыз? Монда майонез сылыйбыз, хәзер сылыйм. Экспериментаторлар. Я. Синең хыял? Минем хыялым шундый. Аңлашылды инде синең соло концерт икән. Яра. Хыяллар бар. Шулай да. Мин аңламаган әйбер генә бар. Ни өчен Төньяк полюс белән Төньяк полюс илләр белән сугыша? Менә шуны аңламыйм мин. Илләр арасында нәрсәләр? Күршеләр белән, кешеләр белән. Менә шуларны бердә ни өчен дигән шулай. Мин аңламыйм мин аны. Мин машинада йөргәндә тынычлана алмыйм. Алмаса һаман теге шигырь җибәрми. Шигырьме? Шигырь әйе. Шигырь җибәрде. Ничек моны сылап булмый микән бу? Нәрсәдер җитми дип аталар шигырь менә. Буны ничек сылыйсың аңламыйм әле мин. Гомумән берсе аңламыйм инде. Кешеләр нигә сугыша аңламыйм. Бигрәк фәлсәфәле җигит булып чыктың. Мин гадәттә бу вакытта йоклыйм бит. Шуңа күрә мин әле уянып киткән төштәге шикелле.
Olmaz. Mында сен бізге алмат нәрсе Салатның катламлы булачак. Беренче катында тавык, икенче катында кыяр, өченчесендә гөмбә һәм Дүртенчесенә biz аны матур итеп кенә бизәп куярбыз шунда. помидор куймыймы? Сыр белән өстеннән кырып куябыз һәм Бераз тиктән тиздән уже әзер була. Ярый, йомырка да салабыз өчен бераз өстенә. Йомырка әзрәк иң өскөлешенә ясап куябыз. Ни белән? Әйе. Сыр белән. Монда Тәмәл булачак. Алла бирсә. Димәк, аш бүлмәсе белән безне центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты да кулай бәягә журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан центр мебели кибетендә. Һәм шулай ук матур эшләмәләр, бу чикләүкләр, йомыркалар, кахва, ялтыравыклы дип әйтик, аппетитны уятып торучы менә бу эшләмәләрне исә безгә Индиго компаниясе килеп урнаштырды. Аш бүлмәсенә керәсегез килеп торсын өчен, аппетит һәрвакыт уянсын өчен Индиго компаниясына барыгыз. Алар кухня өчен сыйфатлы оригиналь фартуклар һәм элмә такталар да ясыйлар. Җегетләрнең менә бу эшләргә барган. Ашы булгатып җейсәң яхшырак була. Яхшырак була. Эшли аңлыйсың инде ул менә. Өйрәнәбез. Өйрәнәсең шулай. Әле өйләнмәм дә микән? Өйрәнгәч. Өйрәнеп беткәчме? Юк, инде бер тапкыр өйләнергә кирәк. Димән? Асы турында бераз соңрак. Карыйгал духовкада безнең Тавык, тавыкка рәхәт анда. Ул үзен бик яхшы хис итә. Ә хәзергә тәмле көрәшебездә реклама. Дөрес эмоцияларын күрсәт. Дөрес манчып ашамасаң, сугам. Вакыт ризыклардан күчеп, нормаль табынга рәхим итегез. Без бәйрәмчә өстәлгә табынга тәкъдим итәрем. Чөнки моны көн саен кич белән эштән кайтып ясап утырсаң, бу икенче көнне уже эшкә барып вакыт килеп җитергән. Я достар, дегустация сар вакыт җитте. Һәм инде тәмле көрәшнең иң оста дегустаторы, тәмле ашырга яратучы Булат Бәйрәмов әзер. Әзер бүген дегустация ясарга җегетләр. Мин беренче башта Булат сиңа тәкъдим итәсем килә менә шушы ризыкны. Әйдә, синекеннән башлап. Бу ризык хәзер яз булу сәбәпле күп кенә кеше ял итәргә аша. Иша кайда? Төрле илләргә, но желательно ишәргә үзебезгә, Сочига. Матур фигура булсын өчен, курсаклар күренмәсен өчен бу диетический ризык. Бу салатның исеме атала бәтрәч. Капкарагыз әле. Монда безнең әзрәк кенә бәтрәч икән. Нәрсәләрне капкара? Бер порциядыр инде. Бу бер порция. Сиңа шеш ал. Дөрес эмоцияларын күрсәт. Нигә бәтрәч икән аңламадым. Һәм бу диетический ризыкны 3 сәгатьтән аңлашылачак нигә бәтрәч булганлыгы. Диетический ризыкны ашагач, менә шундый утрауга ушып каралайды. Нападай. Утырагым. Да, бу утрауга. Бу утрауга. Шуннан гына ашым. Анда. Тәринкә пеширатып тормый гали җәм. Тәринкә пешерәп торма, аша, анасын бары бергәләп ашыйбыз аны. Так, осына башлап бәрәңгесеннәнме? Рафил Галимуллин бик күп төрле соуслар куя монда. Горчицаларны. Дөрес манчып ашамасаң, сугам. Шойдыр инде. Әйе. Бу бәрәңгесе үзебез шәйме тиген. Ой, бәрәңгесе әйбәт. Бәрәңге тәме килә. Бәрәңге әйбәт. Зинһар өчен кисеп алыгыз утрауның яртысын 20 гектар җирен кисеп алыгыз әле. Кара. Бик җиңел киселә. Җиңел киселә, бу нәрсә дигән ата? Пешеп чыккан дигәннән ата. Җанны бирелгән. Җаны. Җаныңда бер кисәге бар ди. Монда соус башларга кирәк. Әйе, әзрәк кенә. Һәм ахырда буларны ашагач, йомырка белән каплап, дыңгычлап. Юк, кирәк түгел. Бар да аңлашылды. Тызын кызганмаган. Әйбәт тәмле пешкән бит бу, Рафил. Рафил. Алмазның башагына ашып. Әйдә монда әйтеп торма. Вакыт ризыклардан күчеп, нормаль табынга рәхим итегез. Нәрсә тәкъдим Шуңа итәм? әйтеп бетерәм фикерләреңне. Бәтрәш. Ярап, син кая бәтрәшләрең? Бу ничек? Правильный питаниега дөрес туклануга килгәндә, менә монысы бар. Почти дөрес тукланырга була. Нәрсә бу? Бу закуска. Менә ашарга утыру белән әле ризыклар чыкканчы ашап карыйсың, анда фаршированный тавык ите белән, сметан белән, Күкәйләре бер миндә дә шул сарысы белән. Миндә шул тавык күкәйләре.
İşi ikinci mi de? Bu Müslümanlık ererek, şabrek. Köpeğleri. Hem iki türlü varyant. Biz bayramşa üstelge tabınga təqdim ederim. Çünkü bana gün sayın kişilen işten qaytıb yasa otursan, bu ikinci günü уже işe barı vakit gelip bitirgen mümkün. Amansa her günü kiş bilen atnağa bir bolsa da bir ailedenin tabında kelip çıkartırgan ayber. Pişirilatırgan ayber. Ya saatte başlayız. Yok, ayda bundan başlayalım. Edek zamandan başlayıp. Saat qareti. Qalma bulat. Qalma neymələrini yoq qoytansı var deyil. Yoq, bizden barır qalıb qarayışaq biz. Men bundan maxsus saat qaldırğanım. Aha. Sində gel bizim yanına ayda. Üstü şittəgənə. Qara. Şu kişinin Şu tutkan. kişini tutqanda ya bulat нәрсе aytıb qarab. Verdikni yasagan şahətlik. Mında bik olay uş kitərlik ayber yox, lakin bu üzübizçə apetiki bu күндә булган тәм, авызга булган тәм. Аппетит de көрünür. Ayı, vay. Ошап карамадым, бәрәңгесе дә пешкән хәтта. Pişken? Ayı. Pişmiş şaqaya barsın, şəmən türdüm qona. Дофуклар яхшы. Evet, salat açtı gidelim. Мен bu salatны дөресен әйткәндә беренче тапкыр башкаруда булды. Чисто қалды бит. Белый рояль, ягъни мәсәлән татарчасы ак рояль дип атала, исеме бар. Benim o telinkede diyetistik havaydı. Bu ак рояль дип аталды. Ак рояль дигән исем фотографиясына күргән бар, ясаганым юк иде. Бер тапкырда, ләкин туры килә фотографиясына. 5 клавиша пентатоника татарлардагы кебек. Карасың мына кара. Белеп килмәгәнмен. Мондый рояльны мен беренче тапкыр ясыйлар. Әйме? Тапшырыбызда әйе. Тутырганнар бар име әллә уже? Ансыга булмаган. Тутырганнары бар. Narre bemol başladın sen de. Şə bemol диез мажор минордан. Так, киреlim инде. Жырчыларсың sen сөйлешесің. Әлбәттә. Моны ашарга да кирәк икән, минем башыма кирмәгән. Шунда һәрбер слоен электергә тырыш. Әйе. Сен үске сырын гына электирдең, сен сыр яратканны мин аңладым. Тау итегем бәсе, кыяры, шундай бер нежный оттенок булырга тиеш. Йомырка бар ичендә йомырка. Әйбәт. Сүзсез калды. Әйбәт. Күз алдына килде. Ак буйларында. Yok, Şapan'dan royalda oynayıp. Yok, özümüzün ressam yakin. Turkiler, Tatar kileri. Malades. Рахмәт. Evet, doğan bu. Şap, təmli. Hem motor. Hem motor ayışın. Hatta beyram şap. Ya. Рахмәт. Urtağa basıp ne Min almasını sıvısım kile. Seni karşına bulat gidip durar almaz. Сен яраттан арга торган жайна саңа. Ağzına çıkarız. Yok, şu kişiler ırgatmakçılar. Ya jigitler. Mındırak netice. Sen salatqa kelganda salatdan başlayalım bitindi. Әйе. Bu bətləş bolsa da, ətəş bolsa da, ul baribir şulu bir salat indi. Xiyar pomidor salatı, dietik salat deyip әйе. Әлләни үзенчәлеге юк, ләкин шунап та ябыгыратлаучылар өчен яз көне дигән салат. Әлбәттә, әлбәттә. Тренди. Сездә юк тавыкка килгәндә пешкән, ризык җиренә җитеп пешкән, тәмле, кунаклар сыйларлык. Мен синаны бик дигәнчә эшкәрткәндә дә бик устаган эшләдем. Монсы буенча бер сүзем дә юк. Яхшы. Рәхмәт булат сезгә бик зур. Тызы, мин тызы бер яратам. Гашык булып Синең бик Bilin koyarada azıra bilgimde bu kabımlıkны dayımı? Malades. Калган әйберләрдән аз. Әйе, калган әйберләр. Ну, тавык белән бәрәңгегә килгәндә инде ул әлләни Уш китәрлек әйбер Yok, түгел. motor түгел, моторлык ягынан, бизәлеш ягынан әлләнсә булмаса да, ләкин ул пешкән, ул ашарлык, ашказанда барбыр бит анда. Ризык мотор булганмы, юкмы диярлек. Ләкин менә бу роялен бөтен нәрсәне ушны алды. Мондый бер әйтәм бит әле безнең тапшыруда кысарында ясаганнары югы, бу беренче тапкыр. Үземдә. Шуңа мен асылык әйтәм, һәм бик тәмле булган. Мин Рәхмәт. синнән көтмәдем, андый бер ясарсың дип. Маташтым бит инде узак Шуңа да менә шул сөйләшмәдем. рояль аркасында гына Рафил аңлыйсың дисең, бу дөрес булырдыр дип уйлыйм. Берникадәр өстенлек китә инде. Бу ул мисим җигете булып, мин мисим кияү булганнан каршы түгел дә. Юк, юк. Син каршы түгелдер бит, Рафил. Менә сөйләшү буенча, аралашу буенча өстенлек Рафил ягында дип әйтер идем. Күбрәк рәхәтләндереп күлдерде безне, шаяртты һәм Әлбәттә. Импровизация гына бу иде. Импровизация. Шуңа күрә җиңгән, җиңелгән дигән кеше юк монда. Юк, андый бер юк. Шуңа Мин да сине истә калдырдым. Шу кешеләрен алып куй. Икегезгә дә безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара Металл заводы Ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге искиткеч табалар бүләк ителә. Рафил, сиңа да бар, Алмаз, сиңа да. Рәхмәт. Килүебезнең төп максаты.
Шул табалар деген. Әйе. Бу беләсеңме, гади генә таба түгел, бу мәрмәр ислекле менә. Мраморный антипригарный покрытие дигән беләсеңме, өслеге шундый. Чөнки мондый табаларда ризык әзерләсәгез, кыздырсагыз, ул 2 литр тәмле була. Һәм инде аны юу да менә бигрәк тә өйләнмәгән кешеләргә һәм өйләнгәннәр хатыннар җудырса бик җайлы, бик җиңел. Дөрес сөйлисез. Рәхмәт. Алмас. Шул күңелдән рәхмәт. Рафил, сиңа да нәкъ шундый таба. Мин бу Рәхәтләнеп, пешер, рәхәтләнеп кыздыр. табаны Нураниягә әнигә алып кайтып бирәм. Менә, Нурания апа, Нурания. бу сезгә җәме. Чынлап та. Минем төсем итеп җиртәсез, күп марат итеп җиртәсез. Я. Теләкләрегез булса, безнең телевизион тамашачылар сезнең хозурыгызда. Тәмле пешереп ашарга өйрәнегез. Тәмле ашап яшәсәң, яшәү дә тәмле. Алтын сүзләр. Алтын сүзләр. Әнгам Әтнабаев шигыре белән әйтәсе килә. Ю, Әнгам Рәхмәт килә. Атнабаевның ашау турындагы шигырен белмим. Менә бер мәкаль искә төште. Әйдәле. Ләкин ничек итеп әйткәч дөрес икәнен белмим. Шуңа күз әйтеп тормыйбыз бүген. Әйе. Әйтәләр бит, нәрсә дип кайсыдыр сула. Яшәр өчен ашарга кирәкме, или ашар өчен яшәргә кирәкме? Менә моны син беләсеңме, тавыкмы, күкәйме дигәнне кешедән сорарга кирәк. Сорауны. Шуның турында уйлана торыгыз, бәхетле булыгыз, рәхәт яшәгез. Җегетләр, зур рәхмәт килгәнегез өчен, иҗади уңышлар сезгә, гаилә бәхете, гаилә иминлеге теләп калабыз. Телевизион тамашачыларыбыз, тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне TMTV телеканалыннан һәр даим күзәтеп барып. Зур рәхмәт. Сау булыгыз.